светофор ГОСТ негізінде қойылды. Водительдерге пешеходларға тағы бір қодай айтасым келе. Біздің мектеп жағынан яшыл от янғанда, сізге Комсомольский урамына бұрылуға керек болғанда, Комсомольский пешеходларына яшыл от яна, һәм водитель уступать трафик пункт правил 13-1-ні негізінде при повороте оңға һәм солға бұрылған вақытта водитель при повороте налево-направо должен уступить дорогу пешеходу, переходящему правый участок, который он поворачивает. Светофорның оңай ягын әйтәләр. Балаларга оңай икән, аңлаталар инде. Бу светофорларны инде без киләчәктә дә тагы шушы актанышка урнаштырырга җыенабыз. Именно шушы балалар йөргән перекресткаларга, халык зурлар йөргән перекресткаларга куярга җыенабыз инде. Бу перекресткта инде бу светофорның әһәмияте зур дип аңлыйм мин. Минем инде әйтәсе килгән фикерем инде мөрәҗәгатем шушы светофор кагыйдәләренә нигезләнеп, җыелдылар да, автотранспортта йөрүчеләр дә матур итеп